Hayırlı gün barығызға да. Бүгін Татар информ мағлумат агентлігінде біздің матбуғат конференциясы Татар филологларын әзірлеуінің бүгінгісі һәм келешегіне бағышлана. Матбуғат конференциясы татар тілінде барашақ, һәм оның формасы да ғадәти болмас, фикір алышу рәвешендә күрәсебез килә. Бәлки сезнең дә тәкъдимнәрегез бардыр, чөнки бу тема бик актуаль татар журналистлары өчен, милли җанлы журналистлар өчен. Таныштырып китәм безнең бүген кунакларыбыз белән. Җамалетдинов Рифкат улы, КФУның Лев Толстой исемендәге филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры, филология фәннәре докторы, профессор. Мирзахитов Рамиль Хәмит улы, КФУның Лев Толстой исемендәге филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директорының уку-укыту эшләре буенча орынбасары, педагогика фәннәре кандидаты, доцент. Юсупова Әлфия Шәүкәт кызы, Татар филологиясы һәм мәдәнияты бүлеге мөдире, филология фәннәре докторы, профессор, һәм Закирҗанов Әлфәт Максумҗан улы, Татар әдәбияты кафедрасы мөдире, филология фәннәре докторы, доцент. Сорауларыгызны сөйләшү барышында да бирә аласыз бүген, чөнки әйткәнемчә ул фикер алышу рәвешендә булсын иде. Минем беренче сорау бүгенге безнең җыелуның сәбәбе ул шатлыклы. Татар бүлегенә быел конкурс бер урынга 6 кеше тәшкил итә. Шул уңайдан сезгә сорау, Рәдиф әфәнде, быелгы кабул итү кампаниясының үзенчәлекләре турында сөйләгез. Шулай журналистларга соннар кызыклыдыр, кайлардан нинди абитуриентлар килде, документларның алар күбрәк сезгә оригинал нөсхәләрен алып киләләрме, әллә инде алар копиялар белән шушындый конкурс тәшкил итәме? Рәхим итегез. Хәерле көн. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен һәм монда килүегез өчен. Шунлап та бүгенге көндә безнең башка уку йортларында кебек кабул итү кампаниясы бара. Инде күпмедер күләмдә без нәтиҗәләрдә ясый алабыз, чөнки 11 июльдә татар филологиясы һәм сәнгате юнәлешенә без документлар көндезге бүлеккә укырга керүчеләрдән документлар кабул итүне төгәлләдек. Бу Россия Федерациясы норматив документлары нигезендә шулай итеп оештырыла. Башка юнәлешләргә һәм читтән торып уку бүлегенә әлегә безнең документлар кабул итү дәвам итә. Ни өчен татар филологиясы һәм мәдәният юнәлешендә без документлар кабул итүне төгәллибез, чөнки әлеге юнәлешләргә укырга керүче абитуриентлар безнең университет билгеләгән имтиханнар тапшырачаклар. Әлеге имтиханнар шулай ук инде 25 июльгә хәтле төгәлләнергә тиеш. Ягъни 25 июльгә ЕГЭ бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре дә һәм университет эчендә тапшырыла торган имтиханнарның да билгеләре әзер булырга тиеш. Ягъни 25 июльдән башлап инде конкурс процедурасы башланачак. Бүгенге көндәге саннарга килгәндә, ул шулай ук бик матур саннар. Беренчедән гомумән институт күләмендә әйтәм мин, барлыгы көндезге бүлеккә 232 бюджет урыны бирелде, читтән торып уку бүлегенә 110 бюджет урыны. Шуларның 121 көндезге бүлеккә татар филологиясы һәм мәдәнияты бүлегенә туры килә. Читтән торып уку бүлегендә 110-ның 53 татар филологиясы һәм мәдәнияты бүлегенә туры килә. Әгәр инде тагын да төгәлрәк итеп карасак, бу саннарны татар филологиясы һәм мәдәнияты бүлегендә бүгенге көндә безнең 4 магистрлык программасы һәм шулай ук берничә бакалавр программасына кабул итү оештырылды. Бакалавриат юнәлешендә дә магистрлык программаларында без филология һәм педагогик белем бирү юнәлешендә гамәлгә ашырабыз. Бакалавриат юнәлешендә көндезге бүлеккә безнең филологияга 25 бюджет урыны бирелгән иде. Барлыгы бүгенге көндә 142 гариза кабул ителде. Шушы 142 гаризаның 59-ы инде оригиналлар белән беркетелгән. Педобразование юнәлешендә татар теле әдәбияты һәм инглиз теле юнәлеше буенча без белгечләр кабул итәбез. 20 бюджет урынына 148 гариза кабул ителде. Шуларның 45-е аттестатларның төп нөсхәсе белән беркетелгән. Инде
бакалавриат юнәлешендә тагын безнең бер яңа программабыз бар бу ел. Һәм шунысы үзенчәлекле, әлеге программага заказны тулысынча республика эшли. Бу татар теле әдәбияты һәм башлангыч мәктәпләр өчен белгечләр әзерләү программасы. Кабатлап әйтәм, монда тулысынча республика заказы бар безнең 25 урын бирде республика һәм әлеге 25 урынга 94 гариза кабул ителде. Магистрлык программалары татар филологиясы һәм мәдәнияты юнәлешендә бар. Быел шулай безнең узган еллардан аермалы буларак яңа программабыз бар. Аның исеме татаристика дип атала. Барлыгы магистрлык программаларына безнең 47 бюджет урыны бирелгән. Читтән торып уку бүлегендә дә бюджет урыннарыбыз бар. Татар филологиясы юнәлешендә безнең 20 бюджет урыны каралган. Моннан тыш, инде бүлекнең исеменнән күренгәнчә, әлеге бүлектә безнең татар филологиясы юнәлешендәге белгечләр генә түгел, сәнгать юнәлешендәге белгечләр дә әзерләнә. Без музыка юнәлешендә читтән торып уку бүлегенә кабул итәбез, читтән торып уку формасына, дизайн юнәлешенә шулай ук кабул итәбез. Бакалавриат югарылыгында да һәм магистрлык югарылыгында да бюджет урыннарыбыз каралган. Инде мин тагын берничә моментка тукталып үтәсем килә. Тулайым алганда безнең институтыбызда бүгенге көндә 3000-нән артык студент белем ала. Шуларның 1200-дән артыгы татар филологиясы һәм мәдәнияты бүлегендә укучы студентлар. Ягъни тулайым караганда күз алдына китерү өчен институтның 3/1, хәтта 3/1-нән артыгы ул татар филологиясы һәм мәдәнияты юнәлешендә эшләүче укытучылар һәм укучы студентлар булып чыга. Укытучыларыбыз 6 кафедрада эшлиләр. Әлфия Шавкатовна һәм минем коллегалар әле кафедралар турында тагын әйтеп үтерләр. Укытучыларыбызның 80%-тан артыгы фән докторлары һәм фән кандидатлары. Бу Россия күләмендәге башка уку йортлары белән чагыштырганда бик зур һәм бик әйбәт күрсәткечләрнең берсе. Хәзер соңгы вакытларда югары уку йортларының нәтиҗәлелеге турында сөйләгәндә күпме күләмдә акча эшли теге яки бу уку йорты, теге яки бу белгечлек дигән сорау куела, мәсьәлә күтәрелә. Бу яктан караганда да безнең татар филологиясы һәм мәдәнияты бүлеге ул ярыйсы гына күрсәткечләр бирә. Әйтик, 2015 елда 13 миллионнан артыграк акча кертте безнең әлеге бүлегебез фән һәм башка юнәлешләрдән, экспертиза юнәлешендәге эшчәнлектән, республик күләмендәге берничә программаны гамәлгә ашыруда катнашабыз һәм соңгы елларда миңа калса инде сез дә ишетеп беләсез, күреп беләсез, бик зур масштаблы проектларны гамәлгә ашыра безнең әлеге бүлек коллективы. Алар арасында берсе татаристика журналы сезнең алдыгызда бүген менә әлеге журналның 5 саны. Журнал 3 телдә нәшер ителә, татар, рус һәм инглиз телләрендә, һәм журналның төп проблематикасы ул татар халкы, аның теле, әдәбияты, мәдәнияте, мәгариф өлкәсендәге эшчәнлеге һәм күрсәткечләре. Журнал бүгенге көндә дөньяның барлык алдынгы уку йортларына, китапханәләренә таратыла. Инде шушы көннәрдә аның 6-нчы саны басылып чыгачак. Икенче зур проектыбыз ул Кайым Насыйри институты. Дөнья күләмендә миңа калса ишеткәнегез бар. Конфуций институты, Гёте институты, Сервантес институты, Төркиядә Юнус Әмре институты. Бездә дә менә шуңа охшаган проект гамәлгә ашырыла. Әлеге институтның бүгенге көндә 5 үзәге ачылды. Аларның ишесе Россия Федерациясында, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта һәм Екатеринбургта эшли. Икесе чит илдә, берсе Астанада, икенчесе Бишкекта. Әлеге үзәкләр аша без телебезне, әдәбиятыбызны һәм мәдәниятыбызны пропагандалау белән шөгыльләнәбез. Чит илләрдә моннан тыш
Biz тагын рус теле мәсьәләсенә дә игътибар бирәбез. Проектларыбыз бик күп. Сезнең тагын ишетеп, миңа калса, ишеткәнегез бардыр, ишетеп беләсездер. Ана теле проекты турында Республикабыз президенты Рөстәм Нургалиевич патронажында әлеге проект эшләнде һәм бүгенге көндә турыдан-туры проект белән эшләү безгә тапшырылды. Махсус лабораториябыз бар һәм әлеге онлайн мәктәптә бүгенге көндә 10 меңгә якын кеше татар телен өйрәнә һәм шуларның 400-ләбе чит илдә яшәүче кешеләр. Монда безнең милләттәшләребез дә бар һәм татар милләтеннән булмаган кешеләр дә бар. Бик кызыклы, бик үзенчәлекле проект. Инде алга таба да без әлеге проектларны гамәлгә ашыру белән шөгыльләнербез дип өметләнәбез. Бүгенге көндә сез инде беләсез, Казан Федераль университетында безнең барлык институтларда да классик юнәлештәге һәм педагогик юнәлештәге белгечлекләр бер үк структурада гамәлгә ашырыла. Әйтик, математика институтында классик юнәлештәге математиклар да әзерләнә һәм математика укытучылары да әзерләнә. Бездә дә нәкъ шундый ук система. Классик филология юнәлешендә дә белгечләр әзерләйбез һәм моннан тыш педагогик юнәлештәге белгечләр дә әзерләнә. Бик кызыклы тәҗрибә булып чыкты бу. Федераль университет оешканнан соң бүгенге көндә безнең тәҗрибә белән чит регионнардан, чит төбәкләрдән кызыксыналар. Инде быел без үзебезнең тәҗрибәбезне гомумиләштереп, махсус бер фәнни хезмәткә дә чыктык һәм әлеге хезмәт ул республикабызның фән һәм сәнгать өлкәсендәге дәүләт премиясына тәкъдим ителде. Проектның исеме Милли региондагы классик университетны үзгәртеп кору дип атала. Проектның җитәкчесе философия фәннәре докторы профессор Шелкунов Михаил Дмитриевич бүгенге көндә матбугатта әлеге фәнни хезмәт буенча фикер алышу бара. Бәлки сез дә ишетеп беләсездер, әгәр сораулар булса, мин әлеге хезмәт буенча да җавап бирергә әзермен. Бәлки әлегә шушы урында мин туктап торырмын, коллегаларым дәвам итерләр, мине тулыландырырлар. Сөйлисе һәм сөйләшәсе сүзләр бик күп. Мин форсаттан файдаланып, Татар-Информ җитәкчелегенә, агентлыгы җитәкчелегенә рәхмәтемне җиткерәсем килә. Безгә шундый мөмкинлек, журналистлар белән аралашу өчен шундый мөмкинлек бирүегез өчен. Алга таба ай сайын, квартал сайын без сезнең белән очрашырга һәм үзебезнең эшчәнлегебез белән, үзебезнең фикерләребез белән уртаклашырга әзербез. Бик зур рәхмәт. Бездә. Келесі сұрау, Рамил әфәнді, сізге келеші абитуриентларының білім дәрежесі нендей? Нендей балалар белән кабул итәсез? Уртача бал нендей? Сіз канәгатьме аларның белеменнән? Рәхмәт. Білім дәрежеләрен еге билгеләре һәм кабул итү имтиханнары күрсәтәчәк инде быелга. Ләкин быелга иң шатланган ноябрьбез бу кабул итүдә. Быел бүгенге көндә менә 13 июльгә безнең инде 400 кешедән артты документлар, 400 кешедән артык абитуриент килде. Соңгы 4-5 елда бу кадәр абитуриент килгән юк иде әле. Чөнки безнең бит әле бакалавриатка гына кабул итү тәмамланды. Безнең бүгенге көндә кабул итү бара магистратура юнәлешләренә, читтән тору уку бүлегенә кабул итү бара һәм бу кабул итү әле магистратурага 10 августта хәтле булачак. Читтән тору уку бүлегенә 25 июльгә кадәр булачак һәм бу хәтле безнең әле бу сан тагы да артыр дип уйлыйбыз. Бүгенге көндә менә Рәиф Хатович әйтеп китте инде, бакалавриатта безнең 45 урын бар бюджетта каралган һәм тагы республика безгә бүлеп бирә татар теле әдәбияты һәм башлангыч мәктәп укытучыларына шулай ук 25 урын. Шуларны санасак, бүгенге көндә якынча 6 гына түгел, хәтта бер урынга 8 кеше тәкъдим итә. Уртача балларга килсәк, соңгы елларда узган ел татар бүлегенә керү өчен уртача бердәм республика имтиханының балы 76 иде. 76 балл. Алдагы елларда шулай ук 69, 70 булган еллар булды. Быел бу балл тагы да зуррак булыр дигән өметтә торабыз. Чөнки конкурс арту белән бергә
балалар да арта, студентларның балалары да арта. Һәм тагын шатландырганы шул, безгә килүче абитуриентларның географиясе киңәя. Һәм менә быел һәм нигездә читтән килгән абитуриентлар магистр юнәлешләренә кабул ителәләр. Бу әйткәнемчә безнең магистр юнәлешләренә әле документ кабул итү бара, шуңа күрә тагы да булырлар дип уйлыйбыз. Чөнки чит илләрдән һәм чит регионнардан соңгы экзаменнар бирер алдыннан гына киләләр абитуриентлар. Алдан ук килеп документлар тапшырып куймыйлар. Шуңа күрә бу санары тагы артачак. Менә бүгенге көндә безнең чит илләрдән 4 абитуриент документ тапшырган, 4-се дә Кытайдан, шуның 2-се магистрлык программасына. Чит Россиянең башка төбәкләреннән 25 кеше документ тапшырган, шуның 12-се магистрлык программаларына. Анда инде конкрет регионнарны карасак, Башкортстаннан 7 документ бар, Чувашиядан республикасыннан 6 документ, Ульяновск өлкәсеннән, Оренбург өлкәсеннән бар, Киров өлкәсеннән, Дагестаннан, Мәскәүдән абитуриентлар һәм калган инде нигездә Татарстан балалары. Менә шулар. Әлфия ханым, сезгә сорауым, соңгы берничә айда без татар журналистлары гомумән татар дөньясы татаристика дигән төшенчәне белдек, ишетә башладык. Татаристика нәрсә ул? Аңлатып китсәгез иде. Хәерле көн, сорауыгыз бик кызыклы һәм бик авыр. Татаристика ул татар тормышын үзенә берләштергән фән. Монда әлбәттә нигездә тел, әдәбият, татар тарихияты һәм шуңа өстәмә тагын татарның мәдәнияте, культурасы барысы да бергә берләшеп татаристика дигән юнәлеш барлыкка китерәләр. Һәм инде без 1 сентябрьдән Казан Федераль университетының карары белән безнең бүлек Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе дип атала башлаячак. Шуңа күрә бу өлкәдә эшләү, бу өлкәне үстерү, бу өлкәдә җаваплы булу тулысынча диярлек безнең бүлеккә йөкләнә. Менә шундый бик җаваплы, бик киң мәгънәле һәм бик мөһим бер тармак исем ул татаристика. Әлфия ханым, бик күп проектлар бар дип әйтте Рәдиф әфәнде. Шул проектлар турында тәфсилләбрәк сөйләсәгез иде. Әйе, менә Рәдиф Рифкатович та, Рамил Хамитович та безнең бүлектә укыту программалары, бакалавриат, магистратура программалары турында мәгълүмат бирделәр. Шулай ук безнең укытучыларыбыз фән кешеләре буларак әле укыту эше белән параллель рәвештә фән эшендә алып баралар. Менә стәлдәге китапларны күрәсез, бу китаплар арасында фәнни монографиялар да, конференция җыентыклары да, мәктәп эчендә дәреслекләр дә, төрле өстәмә әсбаплар да бар. Алар барысы да безнең коллективның хезмәт нәтиҗәләре. Фәнни юнәлешләргә килгәндә безнең бүлектә укытучылар традицион фәнни юнәлешләре безне дәвам итәләр. Беренчедән, ул татар теле, татар әдәбияты буенча безнең фәнни мәктәпләребез бар. Аның күренекле җитәкчеләре булган һәм шушы җитәкчеләрнең шәкертләре бүгенге көндә безнең бүлектә хезмәт итеп үзләренең фәнни продукциясын бирә. Шулай ук заман таләбенә ярашып, бездә дә яңа мәктәпләр барлыкка килә. Менә бүгенге көндә сезнең ишетеп тә беләсез, бик кызыклы, бик үзенчәлекле лингво-культурология дигән фән, бу димәк тел һәм мәдәниятнең бергә берләшүе, шушы өлкәдә яңа хезмәтләр языла һәм татар лингво-культурологиясының мәктәбе безнең бүлектә һәм аның җитәкчесе Рәдиф Рифкатович Җамалетдинов. Сез аның хезмәтләрен дә күргәнегез бардыр һәм бик кызыклы проектлар эшләнә. Һәм шушы проект, менә Алсу сез әйткән проектның берсе, без Рәдиф Җамалетдинов җитәкчелегендә татар этномәдәни сүзлеген төзи башладык. Беренче томы чыкты. Сез аны алып карый аласыз. Моннан кала тагын татар теленең үткәне, бүгенгесе, татар ономастика мәктәбенең традициялары дәвам ителә. Татар әдәбияты тарихы, хәзерге әдәбият, татар драматургиясе буенча кызыклы хезмәтләр, яңа фәнни хезмәтләр языла. Шулай ук Тукай фәне безнең бүлектә үстерелә, яңа бер тармак буларак һәм киләчәктә инде ул зур монографик хезмәт булып оешыр дип уйлыйбыз. Тагын әйтеп үтәсем килә, безнең бүлектә
традицион рәвештә берничә еллар дәвамында бик киң күләмле халыкара форум үткәрелә. Ул туган телләрне үстерү, туган телләрне, мәдәниятләрне саклау, үстерү дип атала. Быел да бу форум булачак. Ноябрь аенда без әле бу форум буенча да сезнең белән бергәләшеп җыелып сөйләшербез. Монда инде бүгенге көндә туган телләр, нигездә татар теле һәм башка телләрне үстерү проблемалары күтәрелә. Дәүләт программасы кысаларында да проектлар Рифкат әйтеп үтте. Бик кызыклы проектларыбыз бар. Моңа тагын истәп әле әйтергә мөмкин, татар теленең халыкара сертификация проектын әйтеп үтәргә мөмкин. Шулай ел сайын рус студентлары өчен үткәрелә торган татар теле олимпиадасын әйтеп үтәргә мөмкин. Гомумән алганда галимнәр тик тормыйлар, 900 сәгать нагрузка белән дип әйтәбез, йөкләмә белән бер рәттән яңадан-яңа фәнни хезмәтләр язып торалар. Шулай ук безнең студентларыбыз да фән өлкәсендә, уку белән берлектә фән өлкәсендә дә бик актив. Мәсәлән, безнең бүлектә 400-дән артык студент, шуның 270-е гел бишле билгесенә генә укый. 58% отличник. Бу бит инде бик зур күрсәткеч. Һәм бу студентлар арасында Демәк, 8 студент Россия Оксфорд фонды стипендиясын ала. Бер студентыбыз Россия Федерация хөкүмәтенең махсус стипендиясын ала. Татарстан Фәннәр академиясе стипендиятлары бар. Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәбият өлкәсендәге стипендия алучы студентларыбыз бар. Һәм әлбәттә студентның тормышы, мин инде икенче якка күчәм, студентның тормышы уку белән, фән белән бергә ул әле тагын студент тормышы. Монда безнең бик кызыклы, традицион, зур традициялы коллективларыбыз бар. Барыгызга да мәгълүм, бәлки кайберләрегез катнашкандыр студент вакытта Әллүки түгәрәге эшләп килә, ул иҗади яшьләрне берләштерә. Шулай ук безнең бию коллективларыбыз бар, яшьлек бию ансамбле, үзе безнең бүлек җирлегендә. Безнең Татар Тим дигән КВН командабыз яшь кенә булса да, инде зур уңышларга иреште. Татар телле КВН командалары арасында гел беренче урыннар алып килә. Шулай ук безнең Мизгел татар театрыбыз бар. Аның җитәкчесе Татарстанның халык артисты Марсель Жаббаров. Ел сайын үзләренең яңа спектакльләрен күрсәтеп киләләр студентларыбыз. Һәм үзебезнең тагын газетабыз бар, Раушан дип атала. Һәм студентларыбызның иҗаты менә алып килдек. Ел сайын җыентыкларда басылып чыга, Илһам канатында һәм башка шундый студентларның иҗатын берләштергән җыентыкларда дөнья күрә. Менә кыскача шулай. Һәм тагын безнең бүлегебезнең бер тармагы ул сәнгать тармагы. Сәнгать тармагында зур игътибар татар юнәлешенә бирелә. Күрәсез, менә монда без алып килдек студентларыбызның эшләрен. Безнең тире мозаикасы, күн мозаикасы дип әйтәбез, ул популярлашып китте, бик матур рәсемнәр ясыйлар, күрә аласыз. Шамаилләр махсус түгәрәк оештырдылар. Аларның консультантлары Нәҗип Нәкаш, студентлар үзләре бик теләп катнашалар. Алтын белән чигү үрнәкләрен кызлар һәм бик матур итеп чигәләр. Һәм күннән күрәсез калфаклар, төбәтәйләр ясау, менә шундый матур курчаклар безнең бүлектә ясала. Без бөтен нәрсәләребезне алып килә алмадык, бөтен материалларыбызны үзегез килеп күрә аласыз. Бик матур шундый милли традицияларыбызны дәвам итә торган һәм шул ук вакытта заманча технологиялар белән эшләнә торган эшләребез бар. Дизайнерларыбыз шундый юнәлештә эшлиләр. Минемчә, килеп күрсәгез тагын да кызык булыр дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Әлфәт әфәнде, сезгә шундый сорау. Соңгы берничә көндә журналистлар арасында бик зур шау-шу куптарган хәбәр булды. Быел республикада татар әдәбиятыннан бердәм дәүләт имтиханын бер генә кеше биргән. Былтыр берәүдә булмаган. 2013 елда бер генә кеше биргән. Шул вакытта сезнең бүлеккә укырга керергә теләүчеләр өчен татар әдәбиятыннан бердәм дәүләт имтиханы кирәк түгел. Хәтта татар теленнән бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре дә кирәк түгел. Сез менә аңлавымча, рус теле җәмгыять белеменнән бердәм дәүләт имтиханы белән керәләр сезгә абитуриентлар. Ялгышмыймдыр бит? Татар теленнән әгәр дә алар бердәм республика имтиханнары биргән булсалар мәктәпләреннән, без ул нәтиҗәләрне алабыз. Әгәр дә инде имтихансыз булса, үзебездә тагын имтихан бар. Татар әдәбиятыннан имтихан кирәк түгел булып чыга. Һәм менә бу күрсәткеч республикада бер генә бала бирде дигән. Бу безнең татар милләтенә плюс түгел. Бу бик түбән күрсәткеч һәм ул безне кимсетә. Сез шушы бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре буенча кабул иткәндә әдәбияттан да БДИ кирәк дип уйламыйсызмы? Менә шундый сорау.
Әлфет әфәнде, сезге башкалар да кушылса була, чөнки бу бик актуаль менә бүгенге көндә. Хәерле көн, рәхмәт сорауыгызга. Бу сорауга ачык түгел генә җавап бирү кыенрак. Чынлап та татар теленнән укучылар мәктәптә бердән дөрә имтиханы бирә алалар, беләсезме тәртибен. Әгәр дә мәктәптә бирмәгән очракта алар безгә килгәннән соң, ягъни университетның үзендә тест формасында әлеге имтиханны тапшыралар. Һәм ул гомуми балларга кушылып китә. Әлфия Шәүкәтовна бу турыда әйтте. Татар әдәбиятыннан чыннан да бердән дөрә имтиханы юк. Беләсезме, менә бу сорау без аны кафедрада сөйләшкәнбез булды. Чынлап та балалар ни өчен татар әдәбиятыннан бердән дөрә имтиханы сайламыйлар. Ул әле дә баягы ихтыяҗдан чыгып эшләнә. Бу һич кенә дә укучыларыбызның татар әдәбиятына мөнәсәбәте начар, яисә аны кирәк, сез дә саныйлар дигән сүз түгел. Мин хәтта бу сүзне әйтәсем дә килми. Ул бары тик ихтыяҗ белән бәйле. Рус әдәбиятыннан, мисалчын рус филологиясен укырга кергәндә кирәк икән рус әдәбияты. Балалар күп санда имтихан бирәләр. Бердән дөрә имтиханны бирәләр. Шуның кебек, бу очракта әгәр татар әдәбиятыннан имтихан кертелгән очракта, аны сайлауның күләме артуына мин шикләнмим. Инде әдәбияттан имтиханга килгән вакытта, билгеле, мин бәлки гомум мәгълүматны яхшы да белмимдер, ләкин минем шәхсән фикрем мондыйрак. Беләсезме, имтихан өчен сайланган предметларның саны чикләнгән. Бүгенге көндә укучыларыбыз рус теле һәм математиканы мәҗбүри бирәләр. Моннан тыш без үзебезгә кабул иткән вакытта җәмгыять белеме һәм татар телен тагын өстәмә имтихан итеп керткәнебез икән. Аны тагы да арттырсак, бу үз чиратында укучыларыбыз өчен, абитуриентлар өчен тагы да катлауландыра дигән эшне. Демәк, ни дә булса бер предметны төшереп калдырырга кирәк. Әнә шул яктан караганда, ягъни аерым әдәбияттан имтихан тәкъдим иткән вакытта нәрсәне төшереп калдырырга кирәк. Әнә шуны катлаулыклар килеп чыга дип саныйм мин. Шуңа күрә дә укучыларның әдәбияттан имтиханны аз сайлауларын бары тик әйткәнемчә җәмгыятьтәге укырга керүенә бәйле ихтыяҗы белән генә бәйләп аңлатыр идем. Инде сүземне башлагач, тагын берничә генә сүз рөхсәт итегез, үзебезнең әдәбият кафедрасы эшчәнлеге турында да бик кыска гына мәгълүмат биреп китәргә. Бүгенге көндә татар әдәбияты кафедрасында 12 укытучы эшли. Безнең укытучыларыбызның барысы да фәннәр кандидаты, яисә фәннәр докторы, барысы һәм аңлашыла инде профессорлар һәм доцентлар, ул яктан дәрәҗәбез югары дип әйтер идем. Безнең укытучылар сон ягыннан күп булмаса да, аларның күбесе сезгә таныш. Һәрхәлдә бездә эшләүче укытучылардан Хатип Миннәкулов, Фуат Галимуллин кебекләр билгеле. Соңгы елларда театр сәнгате белән дә, драматургия белән дә бәйле актив эшләүче Миләүшә Хәбетдинова исеме дә сезгә билгеле, безнең кафедраның доценты буларак. Инде эшчәнлегебез билгеле, бер яктан төп максатыбыз ул уку-укыту эшчәнлеге булса, икенче яктан ул укучыларның иҗатына да без җитди игътибар бирәбез. Менә Әлфия Шәүкәтовна әйтеп киткән, әллүки түгәрәге белән бәйле булсын, республикабызда төрле дәрәҗәдә үтә торган укучыларның иҗат эшләреннән караган конкурслар, ул Илһам канатында, Илһам һәм башкалар, булар барысы да безнең укытучыларның актив катнашы, аларның ярдәме белән оештырганлыгы билгеле. Моннан тыш, безнең татар әдәбияты кафедрасы төп уку-укыту эшчәнлегеннән тыш, язучылар берлеге белән, моннан тыш театрлар белән һәм журналистлар белән дә актив бәйләнештә тора. Чөнки безнең бүлекне тәмамлаган укучыларның, студентларыбызның дөресрәге байтагы журналист булып киткәнлеге сезгә билгеле һәм залда утыручыларның да бер өлеше бездә укып чыкты. Без моның белән горурланабыз да. Инде бу яктан килгән вакытта аеруча тыгыз эшчәнлек дип әйтер идем соңгы елларда язучылар берлеге һәм театрлар белән бер генә мисал китерим. Татарстан язучыларының 16нчы курултаенда 4 юнәлеш буенча төп докладларны әзерләүчеләр безнең кафедра укытучылары булды. Ул поэзия юнәлеше, соңгы еллар татар шигърияте Нурфия Марсина Юсупова әзерләде. Проза, ул Халисә Хатиповна Ширмән әзерләде. Драматургия, мин үземә язырга туры килде. Һәм балалар әдәбияты Лейла Минхажева әзерләде. Менә бу үзегенә дә безнең укытучыларыбызның әдәби процесста актив катнашуларын һәм аның эчендә кайнауларын күрсәтә торган бер мисалына дип әйтәсем килә. Мәгълүматлар
Әгәр дә инде әдәбият кафедра укытучыларына эшчәнлегенә билеп киткән вакытта, чынлап та фәнни эшчәнлек ул нәкъ менә безнең конференцияләрдә, төрле проектларда чагылыш тапса, моннан тыш әле без бер яктан мәктәп укытучылары әзерләү курсларында да актив эшлибез, һәм безнең университет базасында шундый курслар үткәнлеген сез мәгълүмат базасыннан да белешә аласыз. Һәм монда һәм татар теле, һәм әдәбият укытучылары актив катнашса, моннан тыш безнең кафедра укытучылары менә мәктәп дәресләренең яңа стартланган нигезләнгән яңа буыны эшләнде бит. Үткән ел, быел һәм алдагы елларда булачак. Монда без актив катнашабыз һәм шуның белән бергә нәкъ менә соңгы 2 елда вуз дәресләре әзерләүгә дә җитди игътибар бирелә башлады һәм алып кайберләрен инде сез менә алып килгән күргәзмәдә дә күрәсез. Рәхмәт. Bir генә сүз истем, Рәфәт Максумовичка менә татар әдәбияты проблемасы буенча быел Тукайның 130 еллыгына без мәктәп балалары өчен 11 сыйныфлар өчен Син Тукайны беләсеңме дигән университет күләмендә олимпиада оештырдык. Кыска гына вакыт эчендә олимпиадада 700 бала, мәктәп 11 сыйныф баласы беренче турны үтте. Икенче тур безнең институтта үткәрелде. Анда 150дән артык бала катнашты һәм шунда җиңгән беренче урын алган балага өстәмә 2 балл аттестат балларын, димәк бердәм дәүләт имтиханнарына өстәмә 2 балл, җиңгән 11 балага өстәмә 1 балл бирелде. Бу да мәктәп укучыларының әдәбият белән кызыксынулары зур дигәнне аңлата дип уйлыйм. Әдәбият проблемасы һәм уку проблемасы катлаулы. Миңа калса, сез аны былай гына бирмәдегез. Мин Россия күләмендәге берничә советта катнашам. Аларның берсе Россия президенты каршындагы рус теле советы, икенчесе рус теле һәм әдәбияты җәмгыяте оешты күптән түгел. Беренчесе инде әйтеп үттем, Россия президенты каршында, аның җитәкчелегендә эшли, икенчесе Россия патриархы Кирилл җитәкчелегендә эшли. Әле менә кичә генә шушы җәмгыятьнең Кирилл җитәкчелегендәге җәмгыятьнең утырышы булды. Россия күләмендә дә бүгенге көндә әдәбият һәм балаларның уку мәсьәләсе ул иң җитди мәсьәләләрнең берсе. Шуңа күрә әлбәттә проблема бар. Без аны яшермибез. Бүгенге көндә балалар да, үзебез дә башка чорда, башка заманда яшибез. Компьютер технологияләре, интернет һәм башка һәм балаларның инде Рәфәт Максумович менә әйтеп үтте, нагрузкалары бик зур булу. Күрәбез, бердәм дәүләт имтиханнары, алар елдан-ел катлаулана бара. Әзерләнү өчен бик күп вакыт, энергия таләп ителә һәм балалар хәзер алар прагматиклар. Алар үзләренә берничә вариант укырга керү юлларын алдан уйлыйлар. Әйтик, филология юнәлешендә дә безнең кайбер белгечлекләргә рус теле, җәмгыять белеме кирәк булса, икенче белгечлеккә укырга керү өчен моннан тыш тагын әдәбият кирәк, тарих кирәк. Шуңа күрә әлбәттә балаларның, миңа калса, менә бу татар әдәбиятыннан бердәм республика имтихан сайламавында һичшиксез менә бу моментларда чагылыш таба торгандыр. Рәхмәт. Рәхмәт. Сорауларыгыз, рәхмәтегез. Дилбәр, рәхмәтегез. Сұрауым Рамил Хамитовичқа. Менә соңғы 4-5 елда абитуриентлар саны азырақ булды дип әйттегез, быелга караганда. Быел бер урынга 6 кеше. Сез моны нәрсә белән бәйләп аңлатасыз? Беренчедән, быел мәктәпне тәмамлаучылар да күбрәк булды бугай. Икенчедән, безнең башка елларда 4 имтихан иде. Шул исәптән татар филологиясына бүлегенә керер өчен дә математикадан да бердәм дәүләт имтиханы бирү кирәк иде. Быелдан математикадан бердәм дәүләт имтиханы кирәк түгел. 3 кенә калдырдык. Менә бу дәвам итеп әйтим инде, менә әдәбияттан балаларның бердәм республика имтиханы бирмәүе дә без билгеле бердәм республика имтиханы әдәбиятында куелган булыр идек, ләкин һаман да шул бит абитуриентларга өстәмә авырлык була бит ул. Абитуриентлар 3 кенә имтихан биреп кирә, соңга 4 имтихан биреп кирергә тиеш булалар. Өстәмә мәшәкать, өстәмә авырлыклар. Шуңа күрә татар теле генә әдәбият түгел, бердәм дәүләт имтиханы. Һәм өченчедән татар теле һәм әдәбияты бүлеге шул исәптән һәм безнең институтта да быел ел дәвамында бик
профориентацион эш бик көчле алып барылды. Шулай ук шул бала анда матбугатта бар иде. Вузга килеп, әдәбияттан нигә кирәк булмагач, җәмгыять белеменә нигезе булмагач, кирәкмәгән күбрәк килеп чыккан ул бала вузга һәм кайтып киткән дип. Менә без беренче ачык ишекләр көнен үткәрдек октябрь аенда ук. Һәм һәр ай ахырында безнең институтта ачык ишекләр көне үтте. Мәгариф министры кешеләрен, белгечләрен чакырып, үзебезнең кабул итү комиссиясе кешеләрен чакырып, безгә килгән балаларга октябрь аеннан бирле аңлаттык, бездә нинди егылар кирәк, нинди экзаменнар булачак һәм кабул итү шартлары нинди. Һәм һәр ай ахырында әйткәнемчә ноябрьдә, декабрьдә, январь, февраль, мартта, соңгысы менә апрель-май айларында үтте. Һәм республика районнарына күпләп чыктык, безнең укытучылар йөрделәр, шушы кабул итү шартларын аңлатып һәм балаларга бездәге мөмкинлекләрне аңлатып, шул сәбәпле дирдә, бәлки башка сәбәпләр дә бардыр, бәлки Әлфия Шәүкәтовна тагайтып китәр, татар бүлегенә быел имтихан тапшыручылар, документ тапшыручылар күп. Мин инде күп минут каләмдә тагын истәп китәсем килә, әйтеп үттем бит, безнең тәҗрибә белән бүгенге көндә Россиядән дә һәм башка төбәкләрдән дә, башка илләрдән дә кызыксынучылар арта бара. Бәлки быел менә узган елгы нәтиҗәләр буенча безнең университетыбыз лингвистик күләмендә иң алдынгы уку йортлары арасында 200-леккә кердек. Бәлки аның да роле булгандыр күпмедер күләмдә. Бу безнең университет тарихында шулай ук бик зур вакыйга булды. Әле бүгенге көндә бер генә юнәлеш буенча да 200-лектә безнең университет юк. Аңлыйсызмы, математика юнәлеше 300-400-леккә керә, физикалар да, химия юнәлешләре дә, бары тик лингвистлар безнең юнәлеш дөнья күләмендәге 200 иң алдынгы уку йортлары исемлегенә керде. Миңа калса, моның да күпмедер күләмдә бәлки роле әһәмияте булгандыр. Рәхмәт. Рәхим итегез, сораулар бармы? Әйе. Балаларның нәтиҗәсе сезнең эш нәтиҗәгез булып тора. Менә без бит инде һәр шундый бер заманда калдык. Татар теле югалып бара, шәһәрләрдә дә, хәтта район үзәкләренә, авылларга да инде татар теле югала торган бер куркыныч вакыт килеп җитте. Монда инде ник болай дигәч, менә министрлар белән депутатлар татарча сөйләшмиләр, шуңа күрә актуаль түгел татар теле дип аңлатмакчы булган кешеләр дә күп. Ләкин барыбер дә эшнең нәтиҗәсе күп очракта аның зур ние укытучылардан тора. Менә сез әзерләп чыгарган укытучыларның роле бик зур. Без инде гасыр башыннан бирле һаман радиодан сөйлибез, газетларда язабыз, яңа методикалар кирәк, яңа төрле бер технологиялар кирәк. Башта баланы татарча сөйләшергә өйрәтергә кирәк, аннан соң гына грамматика бирергә кирәк дидемме. Ләкин менә мәктәпләргә баргач, укытучылар моның белән килешмиләр. Менә үзләренең балалары татар гимназияләрендә яме татарча белми, урысча сөйләшеп йөриләр. Укытучылар килешмиләр. Юк, грамматика бирергә кирәк диләр. Ничектер менә шушы сез тәрбияләп чыгарган укытучыларны сындырып булмыйларын психологиясын. Менә сезнең вуз шартларында берничә төрле методика белән рәхәтләндереп укыта ала торган, шушы татар телендә сөйләшергә өйрәтә торган укытучылар тәрбияләп чыгарып булмыймы ул дигән бер сорау туа. Әйе, бу мәсьәлә белән, бу сораулар белән без дә һәр даим очрашып торабыз. Бездә студентларга методика төрле юнәлештә бирелә. Традицион методика да бирәбез һәм әлбәттә әйтергә шулай күнгәнбез инде чит аудиториядә татар теле укыту дибез. Яисә татар телен Европа стандартларына нигезләнеп укыту дибез. Ул методиканы да бирәбез. Сингапур методикасын да бирәбез. Безнең белгечләребез бар. Һәм инде менә үзебез дә хәтта ки шундый тәкъдим белән чыктык Мәгариф министрлыгына да яңа төр дәреслекләр төзү. Без килешәбез, без балаларны бигрәк тә татар телен, туган телләре булмаган балаларны иң беренче сөйләшергә өйрәтергә тиешбез.
татар балаларын да кире ансы белән дә килешәбез. Хәер татар балалары да инде татарча сөйләшә, белми торганга әйләнеп бара. Һәм төрле кызыклы методикалар бар. Мәсәлән, иң үтемлесе ул әдәби текст өстендә татар телен өйрәтү. Ул шул ук вакытта әдәбият белән таныштыра һәм шул ук вакытта матур сөйләргә дә өйрәтә баланы. Бу методиканы да без тәкъдим иттек, бәлки киләчәктә шуңа караган методик хезмәтләр дә барлыкка килер. Без быел тагын бер бик кирәкле эш башкардык. Укытучыларның белемен күтәрү курслары үткәрдек. Бу курсларда бик күп укытучылар яңаша методика белән таныштылар. Менә сез әйткән һәм без бирергә теләгән методиканың нигезләрен алдылар һәм без ышанабыз, бу укытучылар мәктәпләргә кайткач үзләренең дәресләрендә әлеге методиканы кулланырлар дип ышанабыз. Бик кызыклы проектлар ясадылар. Ул проектлар мәкалә буларак та басылып чыгачак, август киңәшмәләрендә дә тәкъдим ителәчәк. Инде бездә бу татар телен яңаша алымнар белән өйрәтү, дәрәҗәгә бүлеп өйрәтү методикасын, шулай ук Европа методикасына нигезләнеп эшлибез. Беренче, икенче, өченче дәрәҗә, хәтта А0 дәрәҗәсеннән алып А1, А2 дәрәҗәсе һәм бу дәрәҗәгә бүлеп татар телен укытуны без хәтта милләткә бүлмичә кешенең тел белеме, телне белү дәрәҗәсенә карап эшләргә кирәк дигән фикердә торабыз. Һәм мәктәпкә килгәч, иң беренче баланы фамилия яисә ниндидер башка күрсәткечләр белән түгел, керү тесты үткәреп, төркемнәргә бүлүне кирәк дип уйлыйбыз. Мәсәлән, бала ул рус милләтеннән булса да, балалар бакчасында татар теле өйрәнеп килгән булырга мөмкин. Татар милләте булса да, бөтенләй бер сүздә татарча белмичә килгән булырга мөмкин. Шуңа күрә ниндидер милли күрсәткечне истә тотып, татар төркемнәре оешырга тиеш түгел, тел белү дәрәҗәсенә карап оешырга тиеш. Һәм шушы тел белү дәрәҗәсенә карап оешса, аның нәтиҗәсе күбрәк булыр. Чөнки төрле белем дәрәҗәле балалар бер класста утырса, аларның кайсынадыр кызык була. Кемгәдер тел белгән кешегә инде татар теле кызык булмаска мөмкин һәм ул ничектер татар теленнән татар теле өйрәнүдән кызыксынуы кимергә мөмкин ул баланың. Шуңа күрә бездә дә тәкъдимнәр бик күп. Менә сез әйткән бөтен фикерләр белән килешәбез. Яңа методика, яңаша якын килү булырга тиеш бүгенге көндә татар телен укытуда, татар теле өйрәтүдә. Аннан соң менә бу татар теле өйрәтү мәсьәләсенә килгәндә, бу күпмедер дәрәҗәдә сезнең сорау белән кисешә, күпмедер дәрәҗәдә мин үзем өстәп әйтергә телим, сез инде беләсез, безнең институтта берничә ел дәвамында, 11нче елдан башлап масса рәвешендә анда кадәр дә вузлар кушылганчы да бар иде. Без Казан халкына татар теле өйрәтәбез. Ул Казан халкына татар теле курслар дип атала. Көз көнне, мәсәлән, 1000нән артык кеше үзе теләп, төрле милләт, төрле яшьтәге кеше татар теле курсларына йөри. Менә бу очракта сез әйткән методиканың кайбер алымнарын без әлбәттә кулланабыз. Русларга, бөтенләй белмәгән кешеләргә татар телен чит тел буларак өйрәтәбез. Анда киләләр татарлар, татарча сөйләшәләр, алар әйтә, безгә әдәби тел кирәк диләр. Менә аларга инде без татар әдәби телендә сөйләм үстерү нигезләрен бирәбез. Анда башка төрле методика кулланабыз. Әйткәнемчә, безнең методистларыбыз, безнең укытучыларыбыз татар теле өйрәтүнең төрле методикаларын беләләр һәм киләчәктә бу методикалар китап булып та чыгар дип өметләнәбез һәм мәктәпләргә дә барыр дип уйлыйбыз. Тагын методикалар белән бәйле рәвештә өстәмә мәгълүмат бирәсем килә. Әлфия Шавкатовна әйтеп үткәнчә, без бу юнәлештә шактый нәтиҗәле эш алып барабыз һәм үзебезнең теләк, фикерләрне республикабызның мәгариф министрлыгына да юлладык. Беләсез, монда әлбәттә төп сүзне инде безнең профильле министрлыгыбыз әйтергә тиеш һәм аларның заказы булган очракта без бүгенге көндә концепция, программа һәм дәреслекләр комплектын эшләргә әзербез. Инде сөйләшүләр бара, безнең фикеребезчә якын арада әлеге мәсьәләгә нокта куелыр. Рәхмәт. Лүция Шәрәфиева, Булгар радиосы. Минем шушы теманы дәвам итеп бер шуны гына әйтәс килә иде. Менә дәреслекләр әзерләгәндә укытучылар фикере исәпкә алынамы? Менә минем улым Казан шәһәрендә татар сыйныфында укый. Рус мәктәбендә татар сыйныфында укый. Дәреслекләренә игътибар итәм, менә анда көшел, камыл дигән сүзләр бар. Ярый, мин 50 яшьлек кеше, мин ул авыл кешесе, камыл, көшел дигәннәрне аңлыйм.
Безнең класста укый Казанда тәрбия үскән татар кешеләренең балалары, 25 яшьлекләр, 27 яшьлекләр. Алар миңа шалтыраталар. Люция апа, кеше нәрсә ул, камыл нәрсә ул. Хәтта аларның әтиәниләре дә белми. Анда билгеле язылган аста, әтиәниләрегездән сорагыз дип. Ул сорауга кеше нәрсә ул, камыл нәрсә ул дип. Менә мин һәм авторга игътибар итәм. Автор без бит инде өйрәнгән, әйтик булырга тиеш Гариф Ахунов, Мөхәммәд Мәхдиев, классик үзебезнең язучыларыбыз булырга тиеш. Анда ул үзешчәнрәк авторның әсәре инде ул. Менә шуны әйтәсем килә, әсәрләрне сайлаганда ничегрәк, нәрсәгә игътибар итәсез? Укытучылар фикер исәпкә алынамы? Мин укытучыдан сорыйм. Укытучы әйтә, элегрәк ди безгә дәреслектәр авторлары киләләр иде, бездән сорыйлар иде, балаларга ниндирәк темалар якынрак, нәрсәләр сез ничегрәк әйтәсегез килә дип сорыйлар иде инде, ниндирәк таләпләр куела иде дип. Менә шуны бераз килгән. Дәреслектәр әзерләгәндә нинди таләпләр куела ул? Рәхмәт бик зур. Сұрау үшін рахмат. Сұрау үшін. Біріншіден, татар тілі дәрістіктерін түсігенде көп кенә коллективларда мәктәп оқытушылары бар. Үзләре авторлар була катнашалар. Бүгенге көндә менә хәзер яңа 4-нче класстан башлап 9-нчы класста яңа дәреслектер эшләнде. Аларның мәсәлән 9-нчы классның дәреслегендә безнең белән бергә мәктәп оқытучысы эшләде. Элекке елларда менә Фатхулы безнең белән мәктәп оқытучысы эшләде. Беренчедән, икенчедән, менә бу дәреслектер язылганнан соң, аларны бастырганчы, аларны берничә генә түгел, 100-гә якын мәктәпләргә таратып, алдынгы татар тел укытучыларына укытып чыгаралар һәм алардан рецензия алалар. Бу дәреслектәрне ни дәрәҗәдә төзәтмәләр кертергә кирәк һәм алар рецензиялар биргәннән соң, аларның рецензияларын карап, шул татар тел әдәбияты укытучыларының, алдынгы укытучыларның рецензияларын карап, дәреслек яңадан бер тапкыр эшләнеп чыгарыла. Төзәтелеп чыга, аларның әйткән кисәтүләрен, күрсәтмәләрен исәпкә алып, шуннан соң гына бастырыла дәреслекләр. Шуңа күрә монда мәктәп укытучыларын читтә дип әйтә алмыйм мин. Татар тел дәреслекләре буенча, әдәбият дәреслекләре турында әйтә алмыйм. Ул вакытта мин дә бер-ике генә сүз истим. Менә мин үзем әдәбият буенча дәреслекләр авторларының берсе булып саналам. Мисал өчен татар мәктәбендә 9-нчы сыйныф өчен һәм рус мәктәбендәге 5-нче сыйныф укучылары өчен, рус мәктәбенең татар төркемендә укучылар өчен дип әйтәм инде. Сезнең сорауыгыз да шуңа күбрәк карый кебек. Рамил Хәмитов әйтеп китте инде, бу сорауга бер төрле генә җавап бирү бик тә кыен. Бер яктан караганда, менә киң планда ул һәм рус әдәбияты һәм татар әдәбияты буенча әсәрләрне, авторларны сайлау да каршылык бар. Барыбызны да канәгатьләндерә торган исемлекне беркем дә булдыра алмыйдыр. Миңа бу әсәр ошаса, сезгә икенчесе ошый бит. Аны бизмәнгә салып карауның кыенлыгын һәрберебез аңлый. Тулайым алганда, классика 80%, хәзерге әдәбият авторлары дип әйтим инде 20% булырга тиеш дигәнрәк соннан чыгу. Бу этәрелеп китү нуктасы дип әйтим инде. Чөнки барыбер аңлысыз инде классикабыз әдәбият дәресләренең нигезен тәшкил итәргә тиеш. Инде сезнең сорауга якынрак килгән вакытта, билгеле соңгы вакытта хәзер менә бу соңгы 2 елда эшләнгән дәреслекләрдә текстларны адаптацияләу, татарчасы җиңеләйтү була инде ул. Без хәзерге телгә күчерү була инде. Буенча билгеле бер эш алып барылды. Аңлыйсыз инде, мисал өчен Тукаебызның башлангыч иҗатын төрек телендә дип әйтгәндә яртысы тәрҗемәсез аңлап булмый, сер түгел. Аны инде без Тукай язганча бирәбез икән, бала азапланып кына бетәчәк. Без аның төрек телендәге сүзен татарчага алыштырабыз да, Тукайның әсәрләрен без татар телендә бөтен сүзе татарчалаштырылган формада укыйбыз. Менә бу эш алып барыла. Инде сезнекенә килгән вакытта билгеле аерым текстларда әнә андый авыррак дип әйтимме, сирәгрәк кулланыла торган сүзләр килеп керә икән, алар артык күп булмаса, минемчә артык зыяны юк аның. Ләкин төп текст аңлашыла икән, бала аерым сүзләрне 1-2 тапкыр гына ул ышрап итә икән, моны сүз барлыгын ахырчта белеп тә калсын әле. Менә мин белмәгән берничә сүз очрады. Нәрсә икән бу? Изләп карыйм али дип бала интернетка сүзлекләргә мөрәҗәгать итүе шулай ук начар түгел. Кабатлап әйтәм, мин теге аклану рәвешендә әйтүем түгел, мин белән килешәм. Дәреслекләрдә әлеге кыенлыклар, каршылыклар бар, ләкин торган саен аларны камилләштерү буенча эш алып барылачак. Һәм булай дип әйтер идем мин, менә шушы дәреслекләрнең һәм өстәмә
сыйныфтан тыш укыла торган әсәрләр исемлеге буенча министр урынбасары Илдар Мөхәммәтов каршында комиссия оешты. Менә әле бер ай юктыр, ул комиссиянең 2 утырышы булганлыгын беләм, мин үзем дә катнаштым. Кайсы сыйныфларга нинди авторларны тәкъдим итү буенча. Һәм анда күпсе аның мәктәп укытучылары иде. Рәхмәт. Гафу итегез, Альфред. Хәзер без онлайн трансляцияны һәм матбугат конференциясын төгәлләргә тиешбез, ләкин безнең кунаклар бер кайда да китми, сезнең сорауларыгызга җавап биреп бетерәчәкләр. Ярыймы? Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә уңышлар телибез. Сезгә дә уңышлы эш көннәре.